2023 елдың июнь айынан Рәсәй интернет киңлегендә яңа онлайн энциклопедия эшләй башлана. Нимә ул Рувики һәм ул Википедиянан нисек аерыла? Кем автор була ала? Ошо хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Рувики интернет энциклопедияһы ирекмәне Рөстәм Гатауллин. Һаумыгыз. Һаумыгыз, төзәтеп китә, мин хәзер ирекмән түгел, мин хәзер мөхәррир, түләүле бүлек етәкчесе, халыктарның, Рәсәй халыктары телләрендәге бүлекләрне етәкләүче бүлек, оештыручы бүлектең мин етәкчесе булып эшләйм. Хәзер мин ирекмән түгел. Өйрәнгәнбез хәзер Википедия ирекмәне дип кабул итеп. Димәк, бында тәфсиратта буны рәсми эшкә урынлаштыру шуның менән аерыла Рувики һәм Википедия. Рувикила асыллап та хәзер түләүле мөхәррирләр бар, команда бар, эште оештыру буенча һәм юнәлеште итәкләп баручы һәм шулай ук ирекмәндәр эшенә лә нигезләнә һәм инде без киң форматта экспертларны, рецензентларны ялып итәргә тырышабыз. Мәкаләләрдә тикшереп, уларның дөрестлеген раслатып, төп максат булган мәгълүматтың йөкмәткеһе дөрес булуын тәэмин итү безнең максат, эшләрне оештыру һәм инде был проектта шулай ук ирекмәндәрне ялып итү. Проект бит ул энциклопедия төзеп кую түгел, Рәсәй халыктарының үз телләрендә һөйләшү, аралашу, куллану урыны, майданы, ресурсы булып тора бит. Башкортса ул касан һөйләй башлана? Башкортса ул без былтыр ноябрь һуңында астык. Башкортса, татарса, чечен, саха, мары телләрендә, биш телдә беренче бүлектәр, һуңнан башка бүлектәр асылды. Бүгенге көндә безнең 19 рус теле менән 20 бүлек эшләй асык, ирекле кешеләр куллана ала, укый ала, яза ала. Һәм тагын таулы марыйларның телендә без әле әзерлек эшләре алып барабыз. Тиздән асасакбыз 21 тел. Быелгы елга безнең шундый максаттар үтәлеше шундый куелган. Гомумән Рувики ул Википедиянан нимә һәмән аерыла? Шул энциклопедия. Буна һез күскәнһегез ул платформага тагын һезнән ирекмән булып эшләгән коллегаларыгыз да мөгаен күскәндер. Бердән был энциклопедия бердән Рәсәй платформа серверларында эшләй. Безнең Рәсәй серверларында Рәсәй канунiyatына таяна һәм төп максат әйтеп киттем инде мәгълүматтың ысынбарлыгын, дөрестлеген раслату, тикшерү, дөресләү. Шуның менән безнең алга киткән һәм шул исәптән безнең технологиялар, яңа технологиялар кулланыла, дизайн, эзләү мөмкинлеге, башка эзләү нәйләрендә платформаларына Яндекс, Google һәм платформа дизайндагы платформалар һәм кеше нинди мәгълүматты эзләй, безнең проект шундый мәгълүматкә энциклопедия мәкаләләрен сыгарып күрсәтә. Һәм тагын бар инде яңлык, әлегә рус телендә тавыш менән тыңларга мөмкин. Кемдәрнең күзе насар күрә, укый алмай, нимә токандыраһың да, ул һиңа һөйләп бирәсәк инде. Әле менә яңарак кына кәңәшмә булды. Башка безнең халыктар телләрендәге мәкаләләрне укыту өчен эш башлайбыз шул юнәлештә. Тәүсиратта безнең башкорт, татар, марый, бәлки чечен телен әйтәрбез, кемдәрнең тавыштар яздырылган, менә безнең бит инде һәм эшләй бит инде тавыш менә. Шундый мәгълүмати базалар, мөмкинлекләр булды ниһә. Без аны бында үзебезнең проектка куябыз инде. Эш дарья димәк бында. Эш дарья. Иштән торып утырам. Бында ятам. Минем бит инде Карамакта, Якутиянан башлап Петрозаводскийга тиклем ниләр хезмәткәрләр, редакторлар, мөхәррирләр утыралар. Кайда анда ничек эшләп шулар белән бергә торам, уңгыларым белән ятам дигәндә. Рәсәй киңлегендә эшләйбез. Рәсәй киңлегендә эшләйбез. Нинди мәгълүматлар халагы бу энциклопедияга?
Мәсәлән, шул Википедия һалган мәгълүматларда халагызмы? Гомумән, буны һез унда яздыгыз, ничә ел ирекмән булып эшләнегез. Унда һалган мәгълүматларыгыз, мәкаләләрегез әрәм булманымы хәзер? Энциклопедия ул безнең универсал энциклопедия төрле темага энциклопедия мәгънәһе булган, мөһимлеге булган мәгълүматлар турында, барысы турында ла мәкаләләр язылырга мөмкин һәм языла. Ә инде элек язылган мәгълүмат безнең ул югалманы, беркайда ла булманы. Без шул мәгълүмат, шул мәкаләләр нигезендә был яңа проектты башлап күчереп алдык та, башка сакта инде яңа йортка, үзебезнең Рәсәйдәге булган йортка күчендек тә. Иркенләп шул эш белән шөгыльләнәбез. Минем белән Башкортстандан Зәйтүнә Нигъмәтянова, Ансар Нуретдинов, Зөфәр Салихов. Без бер команда бөтен Рәсәйне алга хүрәтәбез дип тартабыз. Үзегезнең тәҗрибәгез белән уртаклашабыз. Үзебезнең тәҗрибә белән уртаклашабыз, бүлешкәнбез юнәлештәрдә, башка бүлектәрдә кайда берәр, кайда икешәр мөхәррирләр, без аларны өйрәтәбез, аңлатабыз, эшләйбез, утырып янәшәләрендә. Яраттанла. Энциклопедияның башы башкалануы, үзегез әйткәндә, ул нимәгә бәйле булды? Әлегә баягы сәяси хәлләргә бәйле булдымы? Әле ул күптән килгән бар, сәяси хәлдә бар, әлбәттә, вакыты җиткәндер шуңа. Әмма ләкин без Рәсәй кимәлендә үзебезнең йортты һалып, үзебезнең эшләү турында, проектты эшләү турында күптән һөйләшәбез инде, күптән. Әле шул вакыты килеп җиткәндер, мөгаен, Ходай Тәгалә ишетеп, безнең инвесторлар дип атайлар инде алар үзләрен, спонсорлар, акча халыслар бар. Был бюджет акчага эшләнмәй, шәхси капиталга акчаһына эшләнә. Улар куя безгә нидән. Шарттар куймайдыр. Юк, шарттар куймайдыр. Улар безгә максат кына куйлар. Һез менә шулай эшләргә тиешсез, шундый безнең Рәсәй кимәлендә шундый проект булырга тиеш. Әйтергә кирәк, безнең бит менә теге энциклопедиялар Рәсәй халыктарынан әүдем эшләгәннәр, башкортлар, татарлар, чеченлар, сахалар һәм берничә әвеш эшләгән бүлек бар иде. Ә хәзер без калган утыллап бүлектән, телдән, халыктан калгандары йоклап ята инде, йоклап киткәннәр. Башта эшләгәндәр дә шуны йоклап киткәннәр диде инде. Тарнак белән әйткәндә. Хәзер без аларның бөтәһен дә уяттык. Сәмләнделәр, дәртләнделәр. Дәртләндерәбез, аларны тартабыз, этәрәбез. Ковалайбыз да хатта булып ала. Ковалап та алаһың төрлесе була инде. Ә быны һезгә әгәр дә кушылырга теләһәләр, ирекмән булып, я булмаһа автор буларак та, мөхәррир буларак та. Кушылырга һәр ирекле, һәр кем безнең үзебезнең эшләгән элекләр кушылгандар, эшләп торалар. Башка Вики өләсәйләре хәзер алар Рувики өләсәйләре инде. Башка бүлектәрдә дә кушылулар эшләйләр. Әле без яңа башлап торабыз. Халык бик мәгълүматлы түгел. Менә быел шундый максат халыкка күбрәк yetkirергә, халыкка аңлатырга. Без әле ярты ел менә безнең халыктар телдәге бүлектә ярты ел гына эшләп бетте. Без аны матуррак, шымартыбрак, халыкка күрһәткәндә оялмаслык булып нитергә, yetkirергә. Көненә күпме карау яһыгыз? Исәпләп буламы моны? Мин әле үзем ул исәпләйдәр, карайдыр. Мин әле үзем бик төпле ул мәсьәләгә игътибар итмәм. Әле яңа мен әйтеп торам, якын көннәрдә үткән киңәшмәләрдә әйттеләр инде. Безгә нидән. Безнең хезмәткәрләр бар, техник хезмәткәрләр. Мөхәррирләр эше түгел, күзәтеп баралар, үзләре күзәтәләр, үзләре өйрәтәләр дигәндә. Әлбәттә, бүгенге көндә нимә түгел караулар аз инде. Булай әлегә баягы белмәгәнлектән, әлегә баягы белмәгәнлектән, менә проектка ярдәм итәргә теләһәгез, халыкка өндәшәмен, кирип асып карап, эзләп табып карагыз. Википедияның түгел, Рувикины. Ул түгел Яндекс тәрҗемәсендә, Яндекс тәрҗемәсендә түгел. Ул да һинең юнәлешләрегезнең берсе, Яндекс эзләүстә кайһы бер мәкаләләр иң башкасыга, кайһы бирләре түбәнрәк, әнә шул хәзер безнең проект күтәрү өчен уны эзләп табып, укып, ешрак карап,
шулай ярдәм итәргә иң беренче ярдәм менә шундый безнең халыкка yetkерүгә яңа проект, Рәсәй проекты, Рәсәй халыктары әйттем инде менә шундый дәртләнешеп шундый команда төзелде. Рәхим итеп кулланыгыз, Рәхим итеп кулланыгыз. Яндекс тәрҗемәсегә килгәндә ул һезнең шулай ук эш юнәлештәрегезнең береһе. Улай дип әйтмәсмен, мин күзәтеп барысы дип әйтермен үземдә. Кулланусы ла бәлки. Кулланусы, әлбәттә, төп кулланусы, баштан төп кулланусы. Ул 15 елның апрель, сентябрь айында асылды. Безнең теге Вики Хабантыйдан асылды сентябрь айында. Шуннан бирле ул үзе башкорт телен өйрәнеп, яңа технология проектларды бит аларды яңа туган бала һәм аларды өйрәтергә кирәк даими. Ни тиклем күбрәк кеше өйрәтә, шуга ул шул тиклем тизрәк өйрәнәсәк. Менә безнең Вики мәгълүмат, энциклопедия мәгълүматлары нигезендә зур ике халыкара проектларга компьютер лингвистика буенча башкорт теле инде бит инде. Теге яһалма интеллект, акыллы интеллект дип әйтәләр бит инде. Акыллы интеллект Яндекска караганда ла яхшырак тәрҗемә итә, башкорт телен яхшырак. Ныграк аңлатып бирә, яхшырак аңлатып бирә. Аны камиллаштырыр өчен нимә эшләргә кирәк? Камиллаштыру өчен артабанда интернет селтәрендә мәгълүматты күбәйтергә кирәк бердән. Күбрәк кирәк. Булганы теге Етә дип әйтеп булмай, ни тиклем күбрәк мәгълүмат буласак, интернет, яһалма акыл, Яндекс тәрҗемәчеләр, улар башкортча яхшырак аңлаячак. Шул исәптән менә Рувикила ул шундый мәгълүмат базаһы булып тора. Икенчедән интернет башкортча. Башкортча эзләү, шулай. Башкортча эзләү, язышырга кирәк. Интернетта язышканда, социаль селтәрләрдә яки эзләү платформаларында, Яндекстан иде башкортча таза итеп, матур итеп язырга кирәк. Теге суржик менән түгел, шрифттар бар бит, башкорт теле интернетта 2007 елдан бирле бар. Таза итеп кулланырга кирәк. Хатаһыз дөрес итеп язып, юкка теге С урынына С куеп, З урынына З куеп язсаң, ул шрифт алмаштырырга ябанмагыз, үзегездә куйган. Шрифт алмаштырырга ябанмагыз, күп итеп языгыз. Әгәр инде ике ябанмай, иренмәй, ике телдә язсагыз, бер хәбәрне параллель текст була инде. Ул тагыла яхшырак. Тагыла ныграк камиллаштыра, байыта димәк. Тагыла ныграк камиллаштыра, байыта. Шуның өчен кулланырга кирәк. Мин хәзер әйтеп йөрим инде. Менә бу яңа технологиялар, ул Ходай Тәгаләнән өстән төшерелгән безгә корал, инструмент. Ул менә бу телләрнең күплелеген, төрлелеген югалтмас өчен халыкка, кешегә бирә. Ул бирмәйсәк, теге югалтырга бирмәйсәк, ул төзегән мөхит, күп төрле халыктар, күп төрле телләр кеше бетерүгә алып барганда ул әйтә, юк, мин һеҙгә рөхсәт бирмәйм, һеҙгә тагы бер корал кулланыгыз һәм телегеҙҙе байытығыҙ, үҫтерегеҙ. Шунлап әйткәндә, был яңы технологиялар телде зур киңрәк даирәгә сығара. Зур киң даръяға сығара һәм зур телдәр менән, күп булган телдәр менән бер кимәлгә куя. Менә үзебезнең башкорт теле буенча гына әйтәм, дөнья кимәленә сыгып, 2 елмы элек теге компьютер технологиялары менән бер рәткә бастык, 200 тел менән бер рәткә бастык, бөтенләй Рәсәйдән рус теле һәм башкорт теле. Шуның өчен кулланырга кирәк, телде кулланырга кирәк. Ул бит аны телде хаклау, ул рухи байлык, аны келәткә бикләп хакламыйлар, аны кулланып хакладар. Ул кулланган һайын, тараткан һайын байый бара, күбәя бара, кәмемәй. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, бүгін безнең студияла Рувики интернет энциклопедияһының мөхәррире Рөстәм Гатауллин булды. Игътибарығыҙға зур рәхмәт.